MTV. Salam dostlar. Men Robin Sharafiyev sizni ТАТАР TV'da salamlab Muzыкаль biyeklekni oşiq deb e'lon etaman. Bu joyning so'nggi oyina kelib kirdik. Shu o'ngaydan so'nggi topqir degan temani qo'zg'atirga bo'ldik hali. Qo'yshan ne uchun jarchilar o'zlaridan munisi so'ngisi deb aytdi ekan, aydagiz ochiqlaymiz. Tema bu so'nggi topqir deb atalsa da, Leysan Gimayeva bilan biz vaqtli shadibgina sog'lashamiz. Bir tezdan yangicha videosi bilan aylanib qaytun kutib qolamiz. Birden birim doğru yoldaşım sen, ağır şakta köngül davasa, kiremenge senin yanlarında, tek sinete bulup kalasa. Seni bəxtim benim en yakınım, süyuda saldım canıma. Sen bulmasan nişik yaşar idim, elde sen var, ele yanımda. Mene ol energiya derdi taşıp turgan premyera. Rifat Zaripovning TMTV Production bilan ijod etgan 3-klibi Seni ko'rib deb ataladi. O'ngishlar tiliganga. Alo, Нәрсә булды, ник алмыйсың? студияда мен жыр яздырам. Җымга төшерәбезме? Әйе, келем. Урамларда ялгыш кына сине күрдем. Бер күрүдә йөрәгемә шундук кирдең. Хисләр тулган күңелемә сине бит кирәк. Тоя алмыйм син дип тибә хәзер йөрәк. Ялкынында мәхәббәтең яным дөрләп. Яраттырдың гашык иттең минен нишләп. Юлларымда йөрим сине йөрим күзләп. Бары син дип яширәк. Алло, Рифат, салям. Ну кая инде син? Әйбәт бит инде теге җыр. Давай яздырабыз, кил тизрәк. Ну, келем дигәч, келем бит инде. Келем. Давай, все, пока. Ялкынында мәхәббәтең яным дөрләп. Яраттырдың гашык иттең минен нишләп. Юлларымда йөрим сине йөрим күзләп. Бары син дип яширәк. Очрашканда күзләремә карамыйсың. Әллә инде сөюемне аңламыйсың. Йөрим хәзер, йөрим җаным сине эзләп. Мәхәббәттән җаннарыма дәва кирәк. Ялкынында мәхәббәтең яным дөрләп. Яраттырдың гашык иттең минен нишләп. Юлларымда йөрим сине йөрим күзләп. Бары син дип яширәк. Тик бер генә күз сал миңа. Өметләр бир тартыла бит җаным сиңа. Сөюләрнең алып мен син күкләреңә. Шакыр мине йөрәгеңнең төрләренә. Ялкынында мәхәббәтең яным дөрләп. Яраттырдың гашык иттең минен нишләп. Юлларымда йөрим сине йөрим күзләп. Бары син дип яширәк. Ялкынында мәхәббәтең яным дөрләп. Яраттырдың гашык иттең
geçirip Yollarımı da yerim seni yerim küzülüp Barısın dip yaşayarak Barısın dip yaşayarak Estradada ең күчлеләр бил алышкан хит парадны Гүзәлия белән Хаким ачып җибәрә. Соңгы тапкыр дип әйтелгән шаклар булмады түгел дип белдерә иҗади тандым. Автор башкаручы Гүзәлия белдерүенчә, соңгы тапкыр бу кешегә ышанам дигән уй вакыт барган саен ешрак килә. Ә менә Хаким соңгы тапкыр дигән сүздән курыкмый. Ул киресенчә кеше үз хаталарында өйрәнмичә, формалаша алмый дип саный. Ömrümün ay kıyarsız ötken günlerin Seni kütüp üksüp yıllap Yüzlenen mamak minderim Sizesin mi sensiz yüreğimnin derlep düğü Baskıp yanılan bereketin Gülmeyin bu dünyada bu durmuşta Sensiz kolumdan bizning ara Pulsuz ımığına Yırağaya bara Yırağaya Aytır sözüm kolgan Yüreğimde Sen koydasın hazır Min koyda Bizning ara Pulsuz ımığına Yırağaya bara Yırağaya Aytır sözüm kolgan Yüreğimde Koydasın hazır min koyda İştesin mi tavuşumda minim Hem ötümne üzmeyim kıdarmın Senin gözlerine gene qarab Aytır sözü olgan yürekning Bizning Әбінә топ клип тапшыруын алып барушы һәм җырчы Рамил Шарапов соңгы тапкыр дигән сүзне гомерендә бер генә тапкыр әйтә. Ул да булса өйләнү хакында. Соңгы тапкыр хатын-кыз дип башны югалтуын. Башка бер генә хатын да кирәкми дип көлә ул.
тимедin Көңілге от салдың, шуңа сайладың Өзіңе қараттың, үзіліп яраттым Хәзір керек түгіл миңа башқа біреуде Кел отыр яныма, ялғылсын жаныма Сөйіп қара әлі бір тағыны да Кел отыр яныма, ялғылсын жаныма Сөйіп қара әлі бір тағыны да Білгіне көңіліде Сөзлерің бит шуңа ерек түрінде Сүйем сені дейдің, жаным менім дейдің Қазір керек түгіл миңа башқа біреуде Кел отыр яныма, ялғылсын жаныма Сөйіп қара әлі бір тағыны да Кел отыр яныма, ялғылсын жаныма Сөйіп қара әлі бір тағыны да Құдайдан сұраған бәқіт юлдашым Бірші бір қолыңны, барыр юлларымны Бары тілім сенің білән гінә өтәрге Кел отыр яныма, ялғылсын жаныма Сөйіп қара әлі бір тағыны да Кел отыр яныма, ялғылсын жаныма Сөйіп қара әлі бір тағыны да Кел отыр яныма, ялғылсын жаныма Сөйіп қара әлі бір тағыны да Кел отыр яныма, ялғылсын жаныма Сөйіп қара әлі бір тағыны да Кел отыр яныма Сөйіп қара әлі бір тағыны да Кел отыр яныма Сөйіп қара әлі бір тағыны да Кел отыр яныма, ялғылсын жаныма Сөйіп қара әлі бір тағыны да Кел отыр яныма, ялғылсын жаныма Сөйіп қара әлі бір тағыны да Сөйіп қара әлі бір тағыны да Сөйіп қара әлі бір тағыны да Әміне біздің соңғы тапқыр деген түшінчеден Гүлдәния Хайруллина қурқыбыррақ қалды. Йөргән юллар, жырланган жырлар соңғысы болмасын иде дип фәлсәфәгә бирелде Татарстанның ат казанган артисты. Ömür bayram kebek bolsun, beri bolsun zatlı bolsun.
Күңелен кайтканда, уйлаган эшен көткән нәтиҗәне бирмәгәндә әйтә торган сүз инде дип белдерде Альбина Панаева. Бу урында туктап уйланырга кирәк. Яки киресенчә, бер нигә дә карамый, уйламый, соңгы тапкыр булса да эшләп карарга. Üzülüp sayray Sağanıma sağışma jırınada Yaktı nurlar Mıngnar bulup qolada Məxəbətinin izləri janarına Jır bulup, man bulup Ufuklarga uçsun hislerim Жылы яңгыр болып яусын жиреге Сағышта юғата Барыр юларымны яқтырыта Еректегі мұңлы қадире Яры сулары Күптен ұнытылған Рәхмәт дейіп олыға тама бара Хәдирәләр бірікіп алған шақта Мың суланымын бары тек елмаям Жыр болып, мың болып, ұфықларға ұшсын хислерім Жылы яңғыр болып яусын жиреге Сағышта юарта барыр юларымны яқтырта Еректегі мұңлы хатире Жиллеріңе таралыда Яңа таңнар, яңа бәхет келер Тик қайшақта Йөрәкне үзгәли Қайта баздай шул маңлы хатире Жыр булып, мың булып Ұфықларға ұшсын хислерім Жылы яңғыр болып яусын жиреге Сағышта юата Барыр юларымны яқтырта Еректегі мұңлы хатире Еректегі шул мұңлы хатире
Шулпан Юсупова исә соңгы тапкыр әни булуым булмасын иде дип елмая. Монда инде комментарийларда урынсыз минемчә. Шулпанның әлегә моңлы җыры барлык әниләргә дә багышлансын әле. Turmuş gülüm şeşegi Yarıtı yolda kuyuldu Bəhət jibi urtalay Üzülgəni dey duyuldu Bəhət jibi urtalay Üzülgəni dey duyuldu Turmuş gülüm şeşegi Yarıtı yolda kuyuldu Bəhət jibi urtalay Üzülgəni dey duyuldu Turmuş gülüm şeşegi Yarıtı yolda kuyuldu Seni күргәче бар дөнья Яқты нурга түренде Тормыш гөлем шәшәге Сиңа таба үрелде Тормыш гөлем шәшәге Сиңа таба үрелде Seni күргәче бар дөнья Яктың түренде Тормыш гөлем шәшәге Сиңа таба үрелде Seni күргәче бар дөнья Яктың түренде Üzerime gül yaşarımı Senin kulda yazmışım Senin bilen görüşüm Bəxtimi ol yalmışımı Senin bilen görüşüm Bəxtimi ol yalmışımı Üzerime gül yaşarımı Senin kulda yazmışım Senin bilen görüşüm Bəxtimi ol yalmışımı Üzerime gül yaşarımı Senin kulda yazmışım Üzerime gül yaşarımı Senin kulda yazmışım Senin kulda yazmışım Senin kulda yazmışım Рамил Рамилә Хайретдиновлар бер-берсе белән ачуланышканда, авыр сүзләр әйткәндә соңгы тапкыр булды дигән сүзгә еш киләләр. Тик менә тормыш булгач сүздә туру авыр шул. Соңгы тапкыр дип кенә юкка чыксын иде ул проблема дип белдерде яшьләр. Salla
Ышанып әйткен сүзіңнен Нидір болды менің жүрекке Үпкелеме юқа бұлбұлым Әйтіп сайры сиңа тиректе Күлмәлі, күлмәлі Шайыртып жаныма тимәлі Киләлі, киләлі Кирәк ми демәлі Күлмәлі, күлмәлі Шайыртып жаныма тимәлі Киләлі, киләлі Кирәк ми демәлі Син улма тур усаллағанда Ике битің алмада яна Шаянда улы күңеліңе Мен де ғашық сиңа Күлмәлі, күлмәлі Шайыртып жаныма тимәлі Киләлі, киләлі Кирәк ми демәлі Күлмәлі, күлмәлі Шайыртып жаныма тимәлі Киләлі, киләлі Кирәк ми демәлі Кирелікке юк тиңнәр бізге Тик шулай да біз жаным бірге Мәхәббәт барысын тигізли Бәхетлі яшар біз ғөмірге Күлмәлі, күлмәлі Шайыртып жаныма тимәлі Киләлі, киләлі Кирәк ми демәлі Күлмәлі, күлмәлі Шайыртып жаныма тимәлі Киләлі, киләлі Кирәк ми демәлі Киләлі, киләлі Үбіп яралыйм әлі Киләлі, киләлі Кирәк ми демәлі Кирәк ми демәлі Азалия Зиннәт соңгы тапкыр дигән төшенчәне бер кайчанда кулланмый. Ярамыйдыр да дип белдерә ул. Тормышымның һәр мизгелен сыйфатлы истә калырдай итеп яшәргә тырышам. Бернигә дә үкенергә ярамый. Димәк, әлеге мизгелдә нәкъ менә шулай булырга тиеш булган дип белдерде җырчы кызыбыз. Özlemine kin dağlılarda Jil bulup nazlarımın inlerin Sandığa jarına kuşalıp Mol bulup canına kırırmın Simine kuz nuramı bir kaşan yuğaltma Min kuşlar jarında Min dingiz talaşanada Simine kuz nuramı bir kaşan yuğaltma Özlerimle mehabbet yollarda Simine kuz nuramı bir kaşan yuğaltma Özlerimle mehabbet yolunda Özlemine denege köklerde Ay bulup yolunu yaktırtırman Karanğı köşlerden aralap Taң yıldızı bulup balakırman Simine kuz nuramı bir kaşan yuğaltma Min kuşlar jarında
Мәхәббәт юлында Әгәр дә өзелеп сағынсаң, эзлә йөрәгеңнең түрәне дә. Тыңла йөрәккәең ни әйтер, мин аның һәрбер тибешене дә. Син мине күз нурым, бер кайчан югалтма. Мин кошлар җырында, мин диңгез тавышында. Син мине күз нурым, бер кайчан югалтма. Эзлә эзләремне мәхәббәт юлында. Син мине күз нурым, бер кайчан югалтма. Мин кошлар җырында, мин диңгез тавышында. Син мине күз нурым, бер кайчан югалтма. Эзлә эзләремне мәхәббәт юлында. Эзлә эзләремне мәхәббәт юлында. Мин бик куркак кеше. Шуңамы соңгы тапкыр дигән сүзләрне мин еш кабатлыйм. Куркыныч кинолар караганда, экстремал спорт белән шөгыльләнгәндә, бу арада соңгы тапкыр дип дуслар белән квестка баргач әйтергә туры килде. Актерлар катнашында куркыныч уен булды ул. Менә бу юлы төгәл белән мин квест уеннарда соңгы тапкыр катнаштым. Башка аяк атлыйсым юк дип белдерде киләсе җырчыбыз. Киләчәкнең ишекләр ябык, белмисең кайчан булыр ачык. Нәрсә язылган бу тормышта, санарак белерсең ашыкма. Авырлыклар булса да уза, дөньялар шулай гына бара. Яңгырлар узгач кояш чыга, җылытып хыялны яктырта. Ышануың бетсә дә, күп елларың үтсә дә, Ходай бирде хыялны, йөрәгеңдә тот аны. Катлаулы тормыш бу дөньяда, тотсаң да тотмасаң көн уза. Вакыты килгәч мизгел булыр, тормышны алыр да үзгәртер. Авырлыклар булса да уза, дөньялар шулай гына бара. Яңгырлар узгач кояш чыга, җылытып хыялны яктырта. Ышануың бетсә дә, күп елларың үтсә дә, Ходай бирде хыялны, йөрәгеңдә тот аны. Ышануың бетсә дә, күп елларың үтсә дә, Ходай бирде хыялны, йөрәгеңдә тот аны. Киләчәкнең ишекләр ябык, белмисең кайчан булыр ачык. Нәрсә язылган бу тормышта, санарак белерсең ашыкма. Авырлыклар булса да уза, дөньялар шулай гына бара. Яңгырлар узгач кояш чыга, җылытып хыялны яктырта. Ышануың бетсә дә, күп елларың үтсә
Соңгы тапкыр Галиевлар артык хискә, эмоцияга бирелгәндә бу сүзләрне шулай ук яшәйтә. Кайчак бер дә кирәкмәгәнгә артык каты кешегә бәрелүен үзенең зур минусы дип саный гайла башлаган. Менә шундый хисле, матур пар бүген музыкаль Олимпыбыз хуҗасына әйләнде дә инде. Җырларын бергәләп тыңлыйк. Популяр җырчылардан торган музыкаль биеклек хит парады бүгенгә тәмам. Киләсе атнада кабат күрешеп, барында бергә ачыкларбыз. Сезнең белән мин Рамил Шәрәфиев идем. Чао!